кадерле туганнар, карындашлар, быел Петров бәйрәме интернетта онлайн була. Кызык та, үзенә бер төрле сердә салган инде бу хәл. Шул вакытта бик зур мөмкинлекләр дә бирә. Шул мөмкинлекләрдән кулланып калырга кирәк. Теге руслар әйтәр, не было бы счастья, несчастье помогло дип. Менә шулай булырлык иттереп, коронавирусга карамыйча, бөтен керәшен дөньясын, бөтен җир шарындагы дөньяга, халыклар дөньясына күрсәтеп калырга кирәк. Онлайн булу безгә 7 көн керәшенчә атна буе бәйрәм итәргә мөмкинлек бирә. Һәр көнне теләгән кеше, керәшеннәр белән кызыксынган кеше, туганнарын интернет аркылы бәйрәм чараларында күреп теләгән кеше интернетка кереп, андагы белдерүләрдән кайда нинди мероприятие, чара, уен, йола, бәйрәм бар икәнлеген күрә алачак. Тиешле кнопкага басып, күрәсе килгән кешеләре белән онлайн, шул реаль вакытта инде, яки кайчандыр керәшен вакыйгалар белән бәйле булган видеоязмаларны күрә алачак. Бик күп төрле мөмкинлекләр булачак. Республиканың һәр районы, безнең Мамадыш районы җиргә Петров бәйрәменә килә торган башка регионнардан безнең карындашларыбыз, туганнарыбыз шулай ук онлайн рәвештә без барыбыз да үзара аралашып алачакбыз. Бер атна бәйрәмендә интернет аркылы, видео экраннар аркылы булып чыга инде, компьютер экраннары аркылы, телефон экраннары аркылы, смартфон экраннары аркылы аралашып, бер-беребезнең хәлен белеп, ялларыбызны тагын бер тапкыр барлап, җырларыбызны, хәтта биюләребезне күреп, кушылып, биешеп, сөйләшеп, шикәрдәш булырга мөмкинлек булачак. Очрашуларга кадәр туганнар, карындашлар.